Мин Тукай районы Калмый авылына әбием янына кунакка кайткач, ирем белән шунда таныштык. Аннары бер ел йөргәннән соң гаилә курдык. 94 елда гаилә курдык. Дәүләт ветеринария берләшмәсендә эшлим, лаборатория мөдире булып, бүген көндә хәтле безнең улыбыз һәм кызыбыз бар. Балаларыбызны яңа Зәйдә татар мәктәбе, татар гимназиясе бар. Шунда укырга бирәбез дип сразу сөйләштек тә, балаларыбызны шунда мәктәпкә бирдек. Ерактан барып укысы булса да инде татар мөхитендә үссеннәр дип, аларны татар гимназиясенә бирдек. Икесендә татарча концертларга, спектакльләргә йөрдек, алар белән татарча сөйләштек гаиләдә. Татар телен ныклап белсен өчен балалар әби-бабайларда зур роль уйнады инде. Алар һәр вакытта җәйге каникулларда, кышкы каникулларда әби-бабайларына кайтып, анда әби-бабайлар да алар белән татарча сөйләштеләр. Спектакльләр уйнадылар әле алар, бабайлары аларны спектакльләр уйната иде татарча. Шулай итеп татарча татар мөхитенә тартыла инде бу. Әти-әни безне инде сеңлем белән төрле яктан шәхес булып үстерергә тырыштылар. Аларга бик зур рәхмәтлемен. Безне төрле түгәрәкләргә йөрттеләр. Татар телендә татарча сөйләштеләр. Татар мөхитен безгә канга сеңдерделәр дип әйтәм. Төрле шөгыльләр белән шөгыльләнеп, төрле эшләрдә эшләп караганнан соң, үземә шөгыльлегем белән тортлар, бәлешләр пешерә башладым. Инде хәзер шуның белән шөгыльләнәм. Электән үк пешерергә яраттым. Шуңа күрә кешеләрне дә матур тортларым белән сөендерәсем килеп, шулай үз эшемә кереп киттем инде. Заказ алучыларым бик күп. Миңа киләләр, мине хәзер беләләр. Зәй шәһәре бәләкәй булгач, тиз бер-берсеннән кешеләр ишетеп, тәмле дип язалар инде барсы да. Безгә әле Бразилиядан Гильермо исемле егет килде. Аның танышуы улым белән бик кызыклы булды инде. Гильермо татар теле турында ишетеп, нинди тел микән бу дип кызыксынып, татарча концертлар таный башлый. Һәм аңа бик нык ошый татар теле. Шуннан ул Татарстаннан үзенең яшьтәге кешеләрне, үзенең яшьтәге малайларны, кызларны эзли башлый да. Шулай итеп, минем улым белән шунда интернет челтәрендә таныша. Татарча сөйләшеп, татар теленең даже теге без әле сөйләмәгән телләрен сүзләр белән кулланып, безне шаккаттырды. Аны күрсәтеп йөрде минем улым, аңа үзенә бик нык кунакка чакырды инде. Без 19 елда әти-әнием белән шәүләп Бразилия шәһәренә юл тоттык. 3 сутка бардык, 1 ай тордык. Алар безне бик нык кунак иттеләр. Бу җирләр биткәч инде кунакка килерләр дип ышанып калабыз.